Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 8 август сишәмбе. Без туры эфирдә эшлибез. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга көн дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге теләп калабыз. Бүгенге көн нинди вакыйгалар белән искә калган? Шул турыда алдагы минутта бергәләп карап китик. Бүген 8 август көнне халыкара альпинизм көне билгеләп үтелә. Шикләрне белми торган бәйрәм барлык чын ир-атларны һәм ныклы рухлы хатын-кызларны берләштерә. Бу бәйрәмнең барлыкка килү белән без ике кыю кеше, табиб Мишель Габриэль Паккарт һәм тау озатучысы Жак Бальманга бурычлы. 1780 елның 8 августында алар беренче булып Альп тауларының иң югары ноктасына, биеклеге диңгез өсте тигезлегеннән 4810 метр тәшкил иткән Монблан тауына менәләр. 8 август көнне халыкара офтальмологлар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бу өлкәдә Совет һәм Россия микрохирург офтальмологы, медицина академиясе академигы Святослав Николаевич Федоров шактый өлеш кертә. Күз авыруларын дәвалау өлкәсендә күренекле ачышлар ясый. 1994 елда ул 20 гасырның иң абруйлы офтальмологы дип таныла. Святослав Федоровның казанышлары хөрмәтенә халыкара офтальмология көнен оештыру тәкъдим ителә. Бүген халыкара мәчеләр көне. Бәйрәм йонлы йорт хуҗаларын хөрмәтләү максатыннан гына түгел, йортсыз мәчеләр һәм мәче проблемаларына игътибар җәлеп итү максатыннан оештырыла. Планетада бу йомшак, хәрәкәтчән, ягымлы һәм бик акыллы хайваннарга битараф кешеләр аз табылачак. Хәтта мәчеләр турында фән дә бар – фелинология. Шушы көннәрдә Дагыстан Республикасында Евразия авазы дип исемләнгән фестиваль булып узды. Дагыстанның халык шагыйре Расул Гамзатов туына 100 ел тулу кысаларында узган фестивальдә безнең коллегаларыбыз зур бүләк гран-прига лайык булдылар. Татарстан радиосы әдәбият сәнгать редакциясының шеф-мөхәррире җиңү яулаган Насим Акмал бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. 500ләп тапшыру килгән булган фестивальгә 120 журналист катнашкан һәм инде менә алар арасында җиңү яулау гран-прига лаек булу бу инде әлбәттә зур дәрәҗә дип әйтәсе килә. Чын күңелдән сезне менә бу әлеге мәртәбәле бүләк белән котлыйм. Бу соңгысы булмасын, алда әле тагын яңа биеклекләр, яңа үрләр насыйп булсын, үзегезгә дигән теләктә каласым килә. Рәхмәт, ләкин без башта ук шуңа бер ачыклык кертеп китик. Монда инде бу бүләк бер минеке генә түгел, бу безнең бөтен коллективыбызныкы. Ни өчен дигәндә, мондый бүләкне яулау өчен иҗат коллективы булырга тиеш. Ул коллективта иҗат мөхите булырга тиеш. Аны әйтик, менә безгә шушы иҗат мөхитен тудырып торучы җитәкчеләребез, әйтик, менә директорыбыз Фирдүс Хималетдинов, безнең районның җитәкчесе Тәүфик ага Сәгитов кебек үзләре дә тынгысыз һәм безгә дә шушы иҗат тынгылыгы бирми торган кешеләр булырга тиеш. Аннары инде безнең режиссерыбыз Рамил Хидиятулла кебек режиссер булырга тиеш. Безнең коллективта кебек яшь язучылар, әйтик, Раил Садырый, Дания Нәгыйм, Ания Гыйбадуллина, Йолдыз Крепостина, Дания Гайнетдинова һәм башкалар, Гөлназ Ибраһимова һәм башкалар менә шундый бер иҗат коллективының бөтене безнең хезмәте менә шушындый теге айсбергның чыгына, бу дөресен әйткән чагында, менә шушындый бер җиңү булып дөньяга яралды. Бик дөрес, бик хак сүзләр, чыннан да дус, тату мөнәсәбәттә генә бер-береңне аңлап эшләгәндә генә зур биеклекләргә, зур уңышларга ирешеп була. Һәм инде менә жюри әгъзаларының игътибарын җәлеп иткән һәм инде җиңү яулаган тапшыру турында да әйтеп китми булмыйдыр инде. Җиһар тамашачыларны таныштырып китегез. Расул Гамзатовның иҗаты безнең һәр вакыт игътибарын җәлеп итеп килде. Моңа чаклыда ни өчен дигәндә, без инде аның менә ватанга, туган илгә, туган телгә, туган туфракка багышланган шигырьләрен, аның теге проза әсәрләрен һәр вакыт тел күрке сүз тапшыруларында биреп килдек. Ләкин менә быел Расул Гамзатовның 100 еллыгын ничек каршылыйбыз дигән мәсьәлә туган чагында без уйлаштык та үзебезнең җитәкчеләр белән дә, әйдәгез шушы юбилейны без Расул Гамзатовның Минем Дагыстаным дигән әсәр белән билгеләп үтигәле. Ләкин ул тәрҗемә ителмәгән. Менә шуннан соң инде безгә аны тәрҗемә итәргә утырырга кирәк булды. Ул тәрҗемә ителеп бетелде. Эльза
менә кызыгыймы, шушы китапны тәрҗемә итеп бетергән көнне шул хәтле мин тәэсирләндем. Шушы җирләренә, шушы Дагыстанның тауларын, шул тарлавыкларын, бөркетләрен барып күрәсе иде бер дигән хыял барлыкка килде. Икенче көнне иртән килгән идем. Тәүфик абый Сәгидов миңа әйтә, сиңа Дагыстанга барып кайтырга туры килер ди. Шушындай ни булады, фестиваль була. Ихлас теләк булган име, чынга ашкан шуңа күрә, Һәм менә инде без аны беркадәр өлешен бит инде жюри хөкүмәтенә тапшырдык. Хәзер инде яңа серияләр эшләнә, бу моноспектакль, күп серияле моноспектакль булып чыга. Без инде аны августның 2нче яртысында Расул Гамзатовның туган көне якынлашкан вакытларда яңадан эфирга бирә башлыйбыз. Һәм бик кызыклы әйберләр. Менә ул Дагыстан турында гына түгел, Дагыстандагы халыклар турында гына түгел, ул менә безнең турыда да әйткән кебек. Һәркем үзенекен таный анда. Ул безнең Россиядә яшәүче бөтен халыкларга кагыла торган сүзләр анда туган җир туфрагыймы, туган тел. Ул гаҗәеп әсәр. Һәм аны менә тыңлаучыларыбызга, телевизор караучыларга әйтәм, моны зинһар өчен тыңламыйча калмагыз җәмәгать. Әйдәгез вакытында әйтеп китик, кайсы көннәрдә чыгачак вакытын? Вакытын без хәбәр итәрбез ярым. Менә хәзер бүген көндә инде безнең режиссерыбыз Рамил Хидиятулла теге соңгы штрихларны куя. Менә шуннан соң инде без аны әйтербез Алла. Ярый, әйтеп китергә кирәк, әлбәттә. Һәм инде менә Дагыстан халкын бик кунакчыл халык дип әйтәләр. Бу чыннан да шулай. Инде шушы бирдән алып кайткан матур хатирәләр белән дә уртаклашсагыз. Хатирәләр бик күп, хисләр бик күп Илза. Ләкин шушы хисләр, шушы кичерешләр арасында иң зурысы, теге йөрәккә, бәгыргә рәхәт булганы ул халыкның Расул Гамзатовка мөнәсәбәте. Мин теге Алла урынына дип әйтмим, алай дип әйтсәң гөнаһ булыр име. Расул Гамзатовның да пәйгамбәр урынына күрәләр. Менә безнең шагыйребез Эрнат Харисның бер сүзе бар. Бөекләрен күтәргән халык бөек була дип. Менә алар Расул Гамзатовны шулай дип күтәргәннәр һәм Расул Гамзатов Дагыстанны, ондагы халыкларны, аның сәнгатен, әдәбиятын бөтен дөньяга таныткан. Бүгенге көндә Расул Гамзатов дип әйтсәң, бөтен кеше әйтә Дагыстанды шулай бит. Менә алар әдәбият аша үзләрен таныта алганнар. Менә бу кызыклы бер, бу безнең өчен дә бер мисал. Бездә дә бар андый кешеләр. Һәм Расул Гамзатов аларга туган илнең, ватанны сөюнең, хәзер әйтсәк патриотизмның име, нәкъ менә шушы туган җирдән, шушы үзеңнең авылың янында сарып чыккан чишмәләрдән, тау елгаларыннан, аның һавасыннан башланганын аңлатып бирә алган. Туган телдән башланганын аңлатып бирә алган. Менә бүгенге көндә Дагыстанда улысы да, кечесе дә, мин теге язучыларны әйтмим әле, гади халык. Ой, Расул Гамзатов дип торалар име. Ни өчен дигәндә алар беләләр. Алар шушы кеше. Менә бүгенге көндә Дагыстан туризм үзәгенә әверелергә максат итеп куйган үзенә име. Халыктан да анда сезон шундай име. Алар монда да байрак итеп Расул Гамзатовны күтәргәннәр. Менә ул 100 еллыкны үткәрү. Итеп сөйлисез, әле менә безне караган тамашачылар мөгаен барып китаплар алып, аның әсәрләрен укыйлардыр дип уйлыйм. Һәм инде әлбәттә сезнең тапшыруларга да кызыксыну уятмый калмадыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә, тагын бер кат котлыйбыз, зур уңыш белән. Амин. Тапшыруыбызны халык язучысы Рабит Батулла дәвам итә. Бүгенге чыгарылышта ул исемнәре тарихка кирип калган рух кадәшләребезне искә алып китәчәк. 1818 елда атаклы галим, мугаллим, көйләр чыгаручы композитор Нигъмәт Ибраһимов вафат була. Урыны җәннәттә булсын. Гүре нур булсын. Шушы Нигъмәт Ибраһимов рус халкы җыры дип санала торган «Во поле березинка стояла»ның авторы бик күп шәкертләр тәрбияли. Шулар арасында иң мәшһүрләренең бер икесен атап китәргә рөхсәт итегез. Мәшһүр математик Лобачевский, Ибраһимов Нигъмәтнең укучысы, шәкерте һәм рус язучысы Аксаков, нәселе буенча татар әлбәттә. Һәм башка бик күп рус шөһрәтлеләре Нигъмәт әфәнде Ибраһимовның дәресханәсендә тәрбия алалар, билим алалар һәм шөһрәтле адәмгә әвереләләр. Менә Аксаковның язып калдырган сүзе. Минем әдәбиятка килүемә дип яза Аксаков. Бу кешенең роле бик зур булды.
Аның турында иң яқты истәлекләр саклыйм. Ул мине иң беренче канатландыручым, әйтик, туры юлга чыгаручым. Ул безне алдан бирелгән темага кичкенә пьесалар язарга да өйрәтә иде. Күрәсез, мәшһүрләр арасында мәшһүрләр турындагы тарихи мәгълүматлар яңа якын бер яңалык булып яңгырыйлар. Әйтик, менә тагын бер кичкенә генә документ. Тәрбияче татар дип атала. Сез инде беләсездер, Бик Ватан сугышы вакытында 1812 елда кавалерист кыз язмалары дигән записи девицы кавалериц дигән китапны яхшы беләсез. Надежда Дурова язган ул китапны. Ул заманында җегетләр исеме алып, гусар киеме киенеп сугышта катнаша. Һәм иң зур каһарман бүләгенә ия була Георгиев Хаш. Георгиевский крестта ала. Бу турда легендалар җыри, пьесалар бар, киноларда чыгарылган. Ул документ Алабугада, ул язучы кеше була соңыннан Алабугада вафат итте, кабере Татарстанда Алабугада. Менә шушы Надежда Дурова нәни чакта бик җылак була. Шул кадәр җылак була ки, әнисе аннан кичә, ваз кичә, бизә һәм каретада барган вакытта бик артык җырый башлагач, кызын карета тәрәзәсеннән тышка ташлап калдыра. Ни гаҗәп, кыз имгәнни. Шул вакытта баласын тотып, атасы гусар, әйтик, ротмистр Андрей Васильевич Дуров хатынына әйтә: "Аллаһа рәхмәт уку, кызыбыз исән имгәнмәгән" ди. Ләкин ана битараф кала кызына. Һәм ротмистр Дуров үзенең кичкенә нәни генә кызын, имчәк баласын үзенең ярдәмчесе гусар Әстах Әхәтовка тәрбиягә бирә. Әстәк Әхәтов шушы кичкенә кызны сабый чактан ук үсмер булганчага кадәр тәрбия итә. Кылыч һөнәрен өйрәтә, кылыч сугышын өйрәтә. Һәм алтатардан, ягъни табанчадан, пистолеттан тур атарга, атта йөрергә, ничек итеп оста йөрергә, җегетләрдән дә хәтәр сугышырга, атта чабарга өйрәтә. Һәм нәтиҗәдә гусар булып өлгерә, һәм Соколов исеме алып, рус армиясына язылып, сугышларда катнаша. Һәм Георгий Хаш алып, каһарман буларак Алабугага кайтып язучы була һәм үзенең мәшһүр менә шушы романын яза. Язучы Бик Ватан сугышы 1812 елда Бик Ватан сугышы каһарманы Надежда Дурованың тәрбиячесе безнең борынгы бабабыз Әстах Әхәтов. Тукайның бер шигырендә мондый сүзләр бар. Аттай эшлибез, арысландай көчлебез дигән сүз. Әйтик, тынычлык вакытында татарлар Россияга эш аты буларак кулланылган. Бүтән авыр, кыен эшләрне түләүсез дәрәҗәсендә кулланылган татар халкы. Сугыш вакытында иң беренче алга куелган һәм арысландай сугышып, Рус җире өчен, Рус дәүләте өчен, Рус дәүләтен империяның нагатыр өчен бик күп көч куйган халык. Менә аның шулай икәнен без беләбез. Мәгълүматлы башка милләт кешеләр дә белә, ләкин ни өчендер ул бик күп әйтелми, фильмнарда әйтик, романнарда әйтик, басым ясап әйтелми. Ни өчендер? Ягъни хакыйкать әкрен генә яшәрелә бара. 1812 елдагы сугыш бу сугыш турында күп язылган, Пушкин тарафыннан да, башкалар тарафыннан да язылган. Шунда шушы сугышта татар халкының күпләп массалар рәвештә катнашканлыгы һәм рус җиренең азатлыгы өчен, империяның азатлыгы өчен, нагатыр өчен күп кан куйган халык. Россиянең рус булмаган халыклар арасында беренче урында тора. Бик Ватан сугышы каһарманы Денис Давыдовның истәлекләреннән бер документ. Генерал Ермаков татарлардан гаскәр төзеде. Бу гаскәр көчлелектә, кыюлыкта һәм сталыкта алардан, шик буе казакларыннан югары һәр хәлдә алардан бер дә ким түгел иде дип яза.
Бу сугышларда татар офицерлары майор Тимир айрыша батырлыклар күрсәтте. 1813 елда татарлар Дрезденны, Гамбургны алуда катнашалар һәм Парижга кадәр барып җитәләр. Халык бу хакта бәйтләр, җырлар чыгарган. Менә бер бәйт. Мәскәүгә дә кирдек без, ягъни Наполеон Мәскәүдә утырганда Мәскәүне бәреп чыгарып, Мәскәүдән бәреп чыгарып алга таба. Мәскәүгә дә кирдек без, Наполеонны күрдек без. Французны җиңгәндә җир җимертеп йөрдек біз. Французның атлары кырын җирдә дулыйлар. Башкорт белән типтәрләр французны турыйлар. Денис Давыдов, опыт истории партизанского действия, 1822 ел. Каһарман халык. Үзе өчен генә түгел, күршеләр өчен дә кан куйган халык. 1825 ел. Бейік Ватан соғышынан соң. 1825 елда декабристлар гысянын біз бик яхшы беләбез. Муравьев апостолларны біз беләбез анда име. Декабрист хатыннарын беләбез біз Сибиргә кадәр ирләр артыннан калмыйча тугры рәвештә барганнарын. Ни өчендер безгә дәреслекләрдә шунда гаять күләм, зур күләмдә татарларның да катнашканлыгы турында сөйләмәделәр тарихларда. Декабристлар арасында бихисап күп татарлар, офицерлар, солдатлар да катнаша. Менә шуларның берничәсе. Финляндия гаскәре лейб-гвардия подпоручигы татар Бурнаш төньяк җәмгыяте әгъзасы булган һәм Рылиев өендә үткәрелгән баш күтәрү планышында яшерен киңәшмәсендә дә катнашкан. Иң көчле декабристлар белән. Сенат мәйданындагы күтәрештә татар җегете Рамазан Симон барабанчы булып, барабан кагып баш күтәрүчеләргә иң беренче сигнал биреп, рух биреп торган. Ул атыш вакытта бик каты яралана һәм Петропавл зинданында җәзалаулардан җан бирә. Подпоручик 4-нче рота командиры Казан татары декабрь көндә үз полкы белән мәйданга чыга. Муравьев апостол белән рәттән баш күтәрүдә катнашкан татар офицерлары, солдатлары күп саныннан берничәсе шулардыр ки, аз гынасын санап китә. Чернигов полкының мылтыкчылар ротасының солдатлары Бакчыгали, Мәхдәли, Сәлим Тирәк, 2-нче рота солдаты Мустай Баязит, 3-нче рота солдаты Шаһингәрәй Алмакай, бу Кырым татарларыннан булса кирәк, Шаһингәрәй дигән ханның нәселеннән булса кирәк. 4-нче рота солдаты Фәтхул Зәйд, 6-нчы рота солдаты Хәмәд Сагид, Иқамәт Бәктимир, Габдрахман Истай, Муравьев апостол бирегендәге 2-нче гөрнәдер ротасының мәргәне, снайперы Хаким Әхмәр, Баязулла Баязит, Якуб Тимиргали, Микайла Камай, Бәртул Якуб Фирдәус Булат һәм башкалар, һәм башкалар, һәм башкалар. Баш күтәрүдә катнашкан бу татар җегетләрен хәрби хөкем карарыннан соң тимерчыбыклар белән суктыралар. Суктыралар һәм аларның күбесе шушы кыйнауларга түзә алмыйча җан тарталар. Исән калганнарның барысын да сөргенгә җибәрәләр. Бөтенесе дә юлда һәлак була, яки барып җиткәч зиндандагы җәзаларда һәлак була. Урыннарын җәннәттән әйләнсен. Бүгенге шулар, мен Элзак Мәҗанов сезнең белән сау булашам. Тормышыгызда яхшы кешеләр, матур хәбәрләр, кызыклы вакыйгалар гына булсын. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.